Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без Ульяновск шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 75 яшьлек олы юбилейлы тулган көнен хөрмәтле милләттәшебез Хисамуддинова Рәйсә Мингалиевна каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны килене Розалия, оныгы ирек тормыш иптәше Резидә, оныгы Резидә тормыш иптәше Михаил, оныкчалары Малик һәм Тамерлан котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Бүген безнең өчен бик кадерле булган якын кешебез, әнием сыман хөрмәт итеп яраткан каенанам, әбиебез һәм дәү әниебез олы юбилейын каршылый. Газизыбыз тумышы белән Яңа Тимерсән авылыннан. Олыгайып кияүгә чыккач, язмыш аны Ульяновск шәһәренә алып килә. Татулыкта һәм мәхәббәттә алар 2 балаларын, улларын һәм кызларын әткәй белән тәрбияләп үстерәләр. Олы байлыклары булып, бүгенге көндә аларның 4 оныклары һәм 2 оныкчалары торалар. Хезмәт юлын әниебез җаваплы эштә Госбанкада кассир буларак башлаган. Гадел, тәвәккәл, тырыш, җитди булуына күрә аны барча хезмәттәшләре дә яратып хөрмәт иткәннәр. Яшь пар озакламый ерак Себергә Надым шәһәренә күчеп китәләр һәм анда лаеклы ялга чыкканчы эшләп, янәдән Ульяновск шәһәренә күчеп кайталар. Бүгенге көндә мин әнине олы юбилее белән котлап, иң беренчедән һәр вакыт мине аңлап, тыңлап, яклап яшәгәне өчен олы рәхмәт укыйм. Һәр чакта да ул җанымны тынычландырыр өчен кирәкле җылы сүзләрен таба ала иде. Төпле киңәшләрен биреп, туры юл күрсәтеп яшәде. 20 ел бергә яшәгәнгә ул да мине, мин дә аны бик яхшы беләбез. Гомердә дә мин анардан йөрәк яралый торган авыр сүзләр, өйрәтү, шелтәләр ишетмәдем. Таң калам бүген торып. Никадәр анарда акыл һәм тәҗрибә булгансын дим. Без һәр вакыт килен белән кайнана түгел, ә якын дуслар булдык. Бер-беребезгә терәк һәм кирәк булып яши белдек. Бу, әлбәттә, әнинең акыл биеклегеннән чыгу сәбәпле. Гомере буе оныкларын да ул яратып, аларга һәр вакыт бүләкләр ясап, тәм-томнар алып торды. Бүген дә ул олы яшьтә булуына карамастан тик тормый. Дачада, бакчасында төрле җиләк-җимеш, яшелчәләр үстерә һәм шулардан өлеш итеп безгә дә җибәрә ул. Әбиебезнең пешергән тәмле ризыклары, төнлә сөйләгән әкиятләре хәзер дә хәтердә. Басым, тыйнак, акыллы, ак яулыклы әбиебез безнең өчен мәңге үрнәк булып торачак. Сөекле кешебез, чын күңелдән сине шушы матур юбилеең белән котлыйбыз. Раббым, сиңа озын, саулыклы гомер насыйплар булсын. Иманың нык, акылың аек булып, әле безне озак кына сөендереп яшәсә идең. Без сине барыбыз да бик яратабыз. 75-ң тулды менә әни. Без җыелдык сине котларга. Рөхсәт итче изге теләкләрне шушы юбилейда юлларга. Гырур килеш, әни исемен син тап тидерми йөртә алгансың. Бүген дә бит иң кадерле әби, оныкларга булып калгансың. Кайшан килсәк, ишек ачык синең, йөзең елмаюдан өзелми. Яшә әни, шушы килеш матур, кайгы хәсрәтләргә бирелми. Без телибез сиңа ихлас саулык, бәхетләрең артсын көн сайын. Һәр вакытта зарыгып көтәбез без, син дөньяга килгән көз айын. Синең бәйрәм безнең өчен шатлык, шуңа бүген әйбәт кәеф тә. Без телибез ихлас сөенешләр һәм уңышлар килгән бар эштә. Хөрмәтле Рәйсә Мингалиевна, юбилейлы туган көнегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүлегебезне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр, узса күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хәтирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием
Şadlığa күмелеп Tağın da Fəriştəgə Din güzel zat Bizning üçün Gururlu Sıqlandıra Barımızны Sində bulğan Sabırlıq Diləklərinin Motorların Ataq sina Yolibız Ulu hürmet Hisi bilen Əniyim seni zorlayız Diləklərinin Motorların Ataq sina Yolibız Ulu hürmet Hisi bilen Əniyim seni zorlayız Kişilikli, ungan bulgan, diktadirli Sen bizga parlı jırlı ömürlerde Жетші әнiyim sen yüzge Юбилейim міне бүгін Узған күпме ömürler Uzsa da